Әссәламегаләйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда Фикер тапшыруы, без әлеге студиядә үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Ике шәхес һәм бер фикер, ә калганы тапшыру дәвамында билгеле булыр. Бүгенге тапшыруда катнашалар, дини фикерне тәкъдим итә мәркәзебезнең Галиев мәчете имам-хатыйбы, Татарстан Республикасы мөфтиенең мәетләр җирләү мәсьәләләре буенча ярдәмчесе, безнең хөрмәтле Имам хәзрәтебез Рамил хәзрәт Мингәрәев. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хәзрәт. Вәгаләйкүм әссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Дөньяви фикерне тәкъдим итә популяр җырчы, Татарстанның атказанган артисты Рифат Зарипов. Хәерле көн, Рифат. Вәгаләйкүм әссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хәерле көннәр. Шулай. Кәефләрегез ничек? Шундый гади генә сораудан башларга күнеккән, Рифат. Әлхәмдүлилләһ, бик әйбәт, кәефләр шәп. Сезне күргәч тагы да әйбәт. Рәхмәт яусын, Рифат. Бездә Аллага шулай шөкер, ук. Хәзрәт әлхәмдүлилләһ. ничек? Әлхәмдүлилләһ. Аллага шөкер, бик әйбәт. Менә кояшлы матур көндә Сездә кунакта бик шат күрергә. Рәхмәт, хәзрәт. Без инде шундый күтәренке, әлхәмдүлилләһ дигән ноктада тапшыруыбызның беренче өлешенә, танышу өлешенә күчик әле. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, танышу өлеше оригиналь рәвештә башкарыла. Кеше үзе турында үзе таныштырмый, ә аның эшчәнлеге турында фикердәше үз фикерен белдереп китә. Ләкин тапшыру башланыр алдыннан тамашачыларга шуны да хәбәр итик, безнең бүгенге фикердәшләребез Рамил хәзрәт Мингәрәев белән Рифат Зарипов авылдашлар. Алар бер авылның, менә Рамил хәзрәт Үзәк урамында торса, Рифат Зарипов Баязит урамында тора. Моны тапшыру башланыр алдыннан миңа хәзрәт сөйли башлаган иде. Хәзрәт, бисмиллаһ сүзен әйтеп үзегез дәвам итегез әле. Бисмиллаһир рахманир рахим. Беренчедән инде, сөбханалла, менә сезнең белән күрешергә, Рифат авылдашыбыз, дустыбыз белән күрешергә Аллаһ Тәгалә насыйп итте. Бу Аллаһның бер рәхмәте. Икенчедән инде, хөрмәтле җәмәгать, без инде Рифат дустыбыз белән, авылдашыбыз белән, менә сез әйткәнчә, авылдаш, әлбәттә. Без инде үзәк урамда торсак, ул безнең Баязит урамында. Кечкенә яшьтән үк бергә үстек, аның абыйлары белән үстек. Минем Әти-әнием аларның, аның әти-әнисе белән аралашалар. Дусларча, классташлар да әле ялгышмасам инде бергә укыганнар. Шуның өчен араларыбыз төзек, әлхәмдүлилләһ, бу төзеклекләр дәвамлы булсын. Амин, шулай булса. Амин, амин, амин. Рифат, дингә мөнәсәбәтең нинди? Шуннан башлыйк әле. Дингә мөнәсәбәт бик әйбәт, бик яхшы. Ул инде Безнең теге миндә генә түгел, безнең авылыбыз белән дингә карата мөнәсәбәт бик әйбәт, бик яхшы. Чынлап та, соңгы проектларда, башка телеканаллар өчен эшләгән тапшыруларда Рифат, әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер сүзләрен иң еш әйтүче артистларыбызның берсе. Моның өчен Рамил хәзрәт сезгә дә рәхмәт, сезнең дә тәрбиягездер. Хәзрәт, инде әйтеп китегез, сезнең сәхнә эшчәнлегенә, Рифатның менә карьерасына мөнәсәбәтегез нинди? Сөбханалла, менә инде сез әйтеп уздыгыз, Аллага шөкер дигән сүзне, әлхәмдүлилләһ дигән сүзне ишетү бу бик зур сөенеч дип әйтик барыбыз өчен дә. Кеше бу дөньяда Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булырга тиеш. Аллага шөкер сүзе бит инде ул. Аллага шөкер, минем бөтен яктан да тормышым әйбәт, исән-сау, үзем, якыннарым дип кешенең рәхмәте. Аллаһ Тәгаләнең Расүле бер хәдисендә дә әйтә бит, кемдә кем канәгать була ди, Әлбәттә, Раббымыз Аллаһ кешене арттыра. Мәсәлән, дөньяда кеше үзе тормышына рәхмәтле булса Аллаһка, тормышын Аллаһ Тәгалә матурлый. Сәламәтлегенә сәламәтлеген ныгыта, малына малын арттыра. Шунардан бу сүзне әйтүче артистларыбызның күп булуы, артуы бу зур сөенеч. Чөнки, әлбәттә, кешенең рәхмәтле булып яшәвен күрү, телендә Аллаһны искә алу сүзләре булу бу безнең өчен, барыбыз өчен дә зур сөенеч дип әйтик. Инде монда әйтеп узасым килә шуны, менә хөрмәтле Рифат дустыбыз хәзер әйтеп узды, безнең инде шушы дингә карата аның үзенең карашын. Мин инде әйтәсем, өстәп әйтеп узасым килә, безнең авылыбызда Алланың рәхмәте белән ике мәчет һәм инде мәдрәсә бар. Элеккедән танылган Бугруслан мәдрәсәсенең филиалы безнең авылда иде. Шәкертләр укыдылар һәм инде авылда халык бик дини халык. Җомга намазларында мин инде менә Рәсәй буенча башка авылларда да йөрибез, Татарстан буенча гына түгел. Җомга намазларында инде авылларда мәчетләрнең тулы булуы, авылда дип әйтик, шәһәрдә түгел, халыкның инде яшьләрнең күп булуын күрү ул бик теге һәрвакыт андыйны күреп булмый дип әйтик. Авылыбызда яшьләр бик күп мәчеткә киләләр. Инде яшьләр менә Рифатның дуслары, аның яшь дәшләре дип әйтик инде, хәзер бигрәк тә мәчеткә тартылдылар, анда егетләребез бик күп. Шуның өчен сөенәбез, әлхәмдүлилләһ, монда инде аның да шушы җырларында дингә карата яхшы якын булу сизелү сәбәпле кеше җыр белән, моң белән, җырда тыңлаган акыллы сүзләр белән, Аллаһның рәхмәте белән, иншалла, безнең вәгазьләр белән дингә якыная ала. Шуның өчен карашыбыз. Әлбәттә, бик яхшы. Аллаһ Тәгалә ярдәмче булсын. Җырларында тәртипле җырлар булсын, әлбәттә, шундый Аллаһ Тәгаләне искә китә ала торган һәм инде тормыштан булган ниндидер вакыйгаларны раслый торган һәм кешедә тәртиплелек өйрәтә торган җырлар күп булса, бик сөенер идек. Амин, шулай булсын. Рәхмәт, хәзрәт. Танышып уздык бугай, хөрмәтле кунаклар. Акрын гына тапшыруыбызның төп өлешенә, фикерләшү өлешенә күчик әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, инде менә шундый туганчыл җанлы Рифат Зарипов килгән икән, һәм инде сез менә туганнар булмасагыз да гомер-гомергә туганнар кебек барасыз икән, Рамил хәзрәт, без инде тапшыруыбызга бүгенге фикер тапшыруына башка тема сайлый алмадык. Тапшыруыбызның бүгенге темасы туганлык мәсьәләләре. Беренче сорау шундый булыр, Рифат, синнән башлыйк, мөмкин булса. Туганнар булып туганнар гына яши аламы? Менә шуңа күрә бүген җанлы мисал чакырдык. Рәхим итеп сөйләп кит әле, аңлатып. Туганнар булып, ул инде теге дин буенча хәзрәт төптәнрәк, төгәлрәк итеп аңлатыр, чөнки пәйгамбәр Аллаһ Тәгаләнең шундый хәдисе дә бар түгелме соң, Рамил? Туган гомереңне озынайтасың килсә, туганнарың белән бергә яшәргә кирәк дигән. Чыннан да ул инде безнең һәрберебез өчен дә бер сынау, берничә булмый. Туганнарны без сайлап алмыйбыз, Аллаһ Тәгалә үзе бирә. Шушы булган туганнар белән сөенеп, шатланып, аңлап, аңлашып, яраклашып, бер-береңне хөрмәтләп, олылап, олыны олы итеп, кечене кече итеп, менә бер туганмы, ике туганмы, өч туганмы, һәрберсе белән дә булдыралганча күбрәк аралашып, шушы исән вакытларыбызда инде күбрәк бергә вакытларыбызны уздырып, мөмкинчелек булганча инде бергә яшәү ул үзе бер бер рәхәтлек тә, бер матурлык та, и безнең динебезнең асылына кергән шундый бер кагыйдә дә. Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев та тапшыруыбызда әйтте, үзеңнең дусларыңны гына түгел, әтиеңнең дусларын да туган иттереп яшә дип. Шундый сүз бар икән, рәхмәт, Рифат, фикерең өчен. Хәзрәт, менә туганнар гына туганнар булып яшиме, әллә башкаларны да туган итеп яшәп буламы? Туганлык мәсьәләләре проблемага әверелгән чорда. Рәхим итеп әйтеп китегез. Беренчедән инде, бисмиллаһир-рахманир-рахим, әлбәттә, мин инде әйтеп узасым килә шуны. Аллаһ Раббымыз Коръәне Кәримдә аять тә бар бит инде, менә Рифат дустыбыз хәдисне искә төшереп узды, аны исегезгә төшеребез. Коръәндә Аллаһның шундый бер әмере бар, ягъни фәәлләфә, астагыйзу билләһ, фәәлләфә бәйнә кулубикум фәасбахтум бинигъмәтихи ихвана, ди Аллаһ Тәгалә, садакаллаһул газыйм. Фәәлләфә бәйнә кулубикум, сезнең араларыгызга мәхәббәт салдык, йөрәкләрегезнең бер-берегезгә ярату, ягъни бер-беребезне якын күрү, кулубикум, йөрәкләрегезне якынайттык һәм инде фәасбахтум бинигъмәтихи ихвана, һәм бу дөньяга сезне инде кардәш, туганнар итеп, кардәшләр итеп яраттык, ди. Аллаһ Тәгалә үзе шулай яратты безне. Арабызга бер-беребезгә хөрмәт, якынаю салды, дип әйтик. Шунардан инде без үзебезнең кан туганнар гына түгел, башка кардәшләр белән дә без, әлбәттә, якын, дип әйтик. Якын, чөнки инде кайвакытта кеше үзенең эшендә булган хезмәткәрләре белән бик якыная, дип әйтик, эшләүчеләр белән, туганнары бәлки еракта була, булар белән ныграк, якынрак булып тора, дип әйтик. Бу Аллаһның бер бүләге, арабызда мәхәббәт булуы, бер-беребезгә хөрмәт булуы, дип әйтик. Менә Рифатка әйтеп узды. Кешенең гомерендә тормышының озынаюы, тормышының матур булуы, күңелендә тынычлык булуы бу туганлык җепләреннән тора, әлбәттә. Аларны эзмичә яшәү, чөнки аларны ныгытып яшәү. Бер заманны пәйгамбәребездән сорадылар бит, я Расулаллах, дип инде бер сәхабә, минем әти-әнием вафат булды, нәрсәләр эшләргә, нинди бурычларым дигәч, Расулебез инде беренчедән, әлбәттә, дога кылырга кушты, икенчедән, әти-әниең аралашкан туганнары белән аралаш, диде. Ягъни бу динебезнең әмере, хәтта әти-әни вафат булгачтын да алар белән аралашкан туганнары белән аралашып яшәү, минем әти-әнинең сез туганнары иде, мин дә сезне хөрмәт итәм, туган булып яшик дип, араны ныгытырга кушты. Бу диннең асылларының берсе дип әйтик. Һәм кеше бу дөньяда инде гыйбадәт кенә түгел, намазы, ураза, хаҗлары белән генә түгел, кайчан туганлык җепләрен ул эзә, үзенең бигрәк тә кан туганнарын рәнҗетү генә түгел, бәлки алар белән аралашмый, алар белән серләшми дип әйтик инде, бу бер зур хата, зур гөнаһларның берсе. Чөнки туганлык сүзе ул, мәсәлән, без барыбыз да беләбез, Бисмиллаһир-рахманир-рахим сүзендә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим сүзендә дә, монда да туганлык мәсьәләсе салынган, Аллаһның иң беренче шул сүзендә дә рахимә сүзе, рахимә дигән сүз ул рахмә. Ягъни Аллаһның рәхмәте генә түгел, гарәпчәдән тәрҗемә иткәндә ул мөнәсәбәт, туганлык мәсьәләсе бу сүзгә салынып куйган. Һәм иң динебездәге иң асылларының сүзендә, беренче сүздә, беренче бисмилла сүзендә, һәрбер кешенең күп әйтә торган сүзендә дә Аллаһ Тәгалә әйтә, туганлык мәсьәләсе дип, бу сүзгә салып куя. Ягъни моңа динебез зур игътибарны бирә. Һәм инде без, сөбханалла, менә бүгенге көндә ул бик актуаль мәсьәлә. Кайвакытта кешеләр хәтта үзенең бер туганы, ике туганы түгел, бер туганы белә дә Бу дөньяда дөнья мәсьәләләре аркасында бәлки аңлашу тапмыйлар дип әйтик. Кечкенә мәсьәләләр аркасында инде аралары өзелә. Бәлки бик кечкенә мәсьәләләр инде аларның араларын бөтенләй өзелеп бетә, таркала. Бу кешеләр кан туганнар, бигрәк тә дип әйтик инде, бергә үскәннәр, бергә бер әти-әнидән тәрбияләнгәннәр, бер бер кашыктан ашаганнар, бер әйтик инде, бер чашкадан чәй эчкәннәр һәм инде дөньяда яши башлаганда бәлки аларның Кайвакытта шундый була, гаиләдә инде хатын-кыз да әзрәк инде ике туганнарның араларын бозып җибәрә, хатыннары, балалары. Күп мәсьәләләр бар бит инде. Мин инде бигрәк тә менә теге монда аңлатып узасы килә шуны, теге менә сез әйтеп уздыгыз, мөфтиебезнең мәетләр җирләү мәсьәләсе буенча ярдәмче дигәч, һәр көнне инде мәетләр җирләүдә катнашкач, кайвакыт күрәсең, теге бер туганнар үзенең инде хәтта якыннарын җирлиләр, сөбханалла, шундый аралары салкын, читтә торалар, аралашмыйлар, дөньяда дөньяви мәсьәләләр араларын бераз бозып җибәргән. Бәлки инде кемдер кереп бозып җибәргән, хәтта үзенең иң якын газиз әти-әниләрен күмгәндә дә бертуганнар инде араларында аңлашылмавыклар күрәсең дә, мин әйтәм, сөбханалла, бу инде бер ялгышлык, мондый булмасын иде араларыбызда, бу ялгышлыктан кеше төзәлсен иде. Гомер, кешенең гомере бик кыска бит инде, шуны туганнар белән Яхшы яшәсә кеше, күңелендә дә тыныч, рәхәтләнеп гомер итәргә юк, мәгәр дөньядагы мәсьәләләр әзрәк арага керә дә бозылып китә дип әйтик. Бәлки дәрәҗәләр, бәлки маллар кайвакытта инде араны боза. Динебез ислам дине моңа бик зур игътибарны бирә һәм инде менә бу хәдистән без аңларга шуны, пәйгамбәребез әйтеп уза, Һәрвакытта, нинди генә туганы булса да, хәтта кешенең динне тотмый торган, ниндидер бозык юлларда йөри торган булса да, инде аңа карата хөрмәт күрсәтү, аны туры юлга өндәү, аңа булдырылган хәтле ярдәм итү, бу динебезнең әмерләренең берсе дип әйтик. Бик зур рәхмәт, хәзрәт. Рифат Зариповка килгәндә, Рифат туганчыллыклы кешеме, хәзрәт? Сездән дә яхшы белгән кеше юк, әйдә рәхим итеп сөйләп китегез әле Рифат турында. Сөбханалла, без инде, сөбханалла, әйе, аны инде, аны, аның бертуган абыйларын Кечкенә вакыттан ук беләбез. Рифат инде монда Казанга укырга килгәннән соң да, укып бетергәч, инде монда Казанда эшләргә калгачтын, абыйларын монда чакырды, үзенең төркеменә дип әйтик инде, бәлки мин кайбер теге сәхнә мәсьәләләрен дөрес әйтеп узмаска мөмкин, дип әйтик. Шунардан инде ул туганнарын чакырды, туганнары белән бергә эшли. Бу бер үрнәк дип әйтеп узыйк, чөнки туганың белән эшләү инде ул бик җиңел мәсьәлә түгелдер дип уйлыйм мин. Моны бу дин ягыннан карыйсым килә. Чөнки ул теге эшне алып барганда төрле мәсьәләләр чыгарга мөмкиндер. Чөнки туган белән эшләгәндә инде туганыңа ничектер теге катырак әйтә дә алмыйсың эш мәсьәләсендә. Үзеңнең бер туганың, бигрәк тә олырак абыйларың булса, ниндидер приказлар да бирә алмыйсың дип әйтик, ачулана да алмыйсың, ничектер рәнҗи дә алмыйсың, үзеңнең кеше бит инде. Һәм шунардан теге туган белән эшләү ул бик авыр дадыр, мәгәр моны эшләүчеләр, күп кеше моны булдыра алмыйдыр дип әйтик. Без инде анардан үрнәк алабыз, сөбханалла. Мин инде гомуми әйтәсем килә, безнең авылыбызда туганлык җебе Анарда гына дип әйтеп узасым килми. Күп гаиләләрдә нык бу, нык. Авылыбызда без аны үзем дә инде мин менә кайтам, Казаннан кайткач күрәм. Үзем кайткачтын теге ничектер бу мактану түгел. Мин авылга кайтсам, бөтен туганнар инде биш-ун минутта теге җыелышалар, бер теге җыелалар йортка, сорашалар, аралашалар, нитәләр. Бу бер ничектер теге бер тәртипкә кертелгән. Бу инде монда бәлки зур бу эшне башкаргандыр, вакытыннан ук инде күп еллар безнең авылыбызда дин мәсьәләләрен алып барып, вафат булган хәзрәтләребезнең дә зур монда өлеше кергәндер. Халкыбызга теге туган белән яшәгез, туганлыкны ныгытыгыз дип һәрвакыт теге өйрәтеп килгәннәрдер дип әйтеп узасым килә. Хәзрәтләребез дә һәм халык, әлхәмдүлилләһ, үзе дә тәртипле, үз туганына карата бик мәрхәмәтле. Кайбер күп авылларга, әлхәмдүлилләһ, авылыбыз бу яктан үрнәк дип әйтеп узасым килә. Рифаттан инде шулай ук гыйбрәт алабыз, үрнәк алабыз. Үзенең бертуганнары белән эшли. Сәфәрдә, юлда, гастрольләрдә һәрвакыт гел бергә, бер фикерләшәләр, аралашалар. Һәм инде бу безгә дә бер дәрес булсын инде барыбызга да. Кайвакытта инде теге кайбер артистлар белән түгел, ниндидер хәтта җитәкчеләр белән дә аралашасың да, сорап узасың да, менә туганым белән инде арабыз, бу минем бер туганым, мәгәр арабыз өзелде, ничек инде өзелде, әлбәттә, өзелергә тиеш түгел. Өзелде икән инде син үзеңнең туганыңа барып, ни кем генә булсаң да, инде бәлки мин ялгышканмындыр, без бит синең белән бер туганнар, кан туганнар, ике туганнар булсын, әйдә арабызны ныгытыйк, гомеребездә матур яшик, аралашып яшик дип, бәлки монда Кеше үзе ялгышкан булса да, үрнәк бирү, әзрәк гафу үтенү кирәктер, чөнки бу бит инде туган, чит кеше түгел. Динебез моңа зур игътибарны бирә, кабатлап узасым килә. Менә Аллаһның аятын сезгә искә төшердем. Аллаһ Тәгалә фәәлләфә бәйнә кулубикум ди. Йөрәкләрегезне якынайттым ди. Бу сезгә Аллаһның бер бүләге. Моның кадерен белергә кирәк, әлбәттә, өзмәскә кирәк. Зур рәхмәт, хәзрәт. Рифат, туганчылыклы булу бүгенге дөньяда бик авыр бу. Авырмы, җиңел микәнен аның мин белмим. Чөнки ул теге безнең гаиләнең дә, безнең Рамил әйтмешли, авылның да ул беренчедән гореф-гадәт, йола һәм диннең асылы. Бу инде тупас кына әйтеп әйтте, канда инде бу. Бу канда ул ничек кенә булмасын, арада нинди генә аңлашылмаучылык килеп чыкса да, сиңа читтән килеп беркем дә киңәш тә бирми, биргән киңәш туры да килми. Аны барыбер икәү бергә уртага салып, шул туганың белән утырып аңлашып сөйләшмичә, сиңа беркем дә аңлатмаячак. Шуңа күрә әллә кая читкә китәргә түгел, проблема туды икән, шунда ук хәл итәргә дә, шунда ук җайларга кирәк. Озакка сузган саен хәерсез генә була ул. Мин әле теге сәхнә төркемнәренә дә игътибар итәм. Рифат кемнәр белән аралашып яши? Татар эстрадасының төп хитмейкеры Айдар абый Тимербаев, аның остазы Салават абый Фәтхетдинов. Киләсе сорауыбыз да, Рифат, шундый булыр: туганлыкка үскән дуслыклар бармы? Бармы дип, бар инде, бар. Менә теге хәзрәт тә әйтеп үтте, туганына караганда кайбер туганнар белән, әйтик, менә кемнәрдер әле читтәрәк, Казанда гына түгел, башка шәһәрләрдә яшиләр, алар белән теге телефоннан гына аралашасың, ә болар белән дусларың белән, шәһәрдәге дусларың белән, авылдагы дусларың белән күбрәк күрешәсең, күбрәк мондагылар белән аралашып торгач, ул тагын да ныгая, тагы да бер-береңә ышаныч арта, бер-береңә ярдәмләшү, бер-берең белән күрешү, шул туганың кебеккә әйләнә һәм шул син менә ничек туганың дип уйлап йөрисең, ул да шулай итеп сине якын итеп бернинди теге урыс әйтмешли корыстныйсыз йөрсә, бу инде шулай ук кан туган кебеккә әвереләдер дип уйлыйм мин. Чын күңелдән иң мөһиме. Туганлык җепләрен ничек ныгытырга, хөрмәтле фикердәшләр, әйдәгез әле монда фикер алышып узыйк, кемгәдер түгел бу сорау, гомуми туганлык җепләрен ничек ныгытырга, чөнки үземнең ниндидер тапшыруга уйланган мисалым түгел, чын мисалым бар, бер туганнар аралашмый. Аралашмый. Туганлык җебен ничек ныгытырга кирәк икәнен һәрбер туган үзе адым ясаса, ул ныгый. Көтеп утырырга түгел, кайчан бу мине чакырыр икән, кайчан бу миңа әйт бирер икән, кайчан ул мине әйтер икән. Иң беренче үзең адым яса, үзең чакыр, үзең әйт, үзең кил, үзең бар, үзең ал. Ул да сиңа шулай җавап кайтара башлый, шушының белән ныгый. Бу минем үзебезнең примердан гына әйтүем. Рәхмәт, Рифат. Менә мин нәрсәгә игътибар иттем, гафу үтенү бик авыр кешегә. Хәзрәт, бу тәкәбберлек дип аталамы? Диндә моңа мөнәсәбәт нинди? Туганлык җепләре. Беренчедән инде ул менә гафу үтенү дигәндә тәкәбберлек дип әйтмим инде, әйме? Алай матур булмас, тәкәбберлек, высокомерие. Монда дин ягыннан инде мин әйтеп узасым килә, аңлатып узасым килә. Ислам динендә кеше үзе дөрес эшләмәсә дә, бәлки ниндидер араны өзүгә үзе сәбәпче булган булса да, мәгәр барып гафу үтенүче кеше, беренче гафу үтенүче кешенең дәрәҗәсе өстенрәк динебездә инде. Миңа якынрак булыр дигән. Якынрак, әлбәттә, Аллаһка якынрак, ягъни үзеңнең теге башыңны иеп барып, тукта әле, әллә нәрсә түгел, шундый кыска дөньяда ник болай булды соң бу хәлебез дип инде барып, ялгышканмындыр, гафу ит дигән кешенең дәрәҗәсе өстенрәк. Ислам динендә моңа инде хәдисләр бик күп. Пәйгамбәребез иң көчле кеше ди, иң зур джихад дип әйтик, иң зур теге диндә булган иң зур эшләрнең берсе, иң зур ихтыяр кеше шул кешедә, кем инде барып гафу итенә белүче кеше дип әйтик, гафу итенә белүче кеше. Шунардан бу теге ничектер гаиләдә дә бит инде шулай, мәсәлән, теге әзрәк ир белән хатын арасында кайвакыт аңлашылмаулык чыга да, без халыкта әйтергә мөмкиннәр, ничек инде теге син барып, син, син, син дөрес, хатын син дөрес, мәгәр юк, шул гаиләне саклап калыр өчен, араны ныгытыр өчен, җәмгыятьне саклап калыр өчен инде барып беренче гафу үтенгән кешенең дәрәҗәсе бик зур, әлбәттә, моның әҗерләре бик күп. Өч көннән артык гомуми инде шәригатьтә бит инде бер-берең белән рәнҗешеп йөрергә дә ярамый. Өч көннән соң тизрәк арада инде барып араны ныгытырга кирәк. Шунардан бу зур үзеңнең нәфсеңне җиңеп барып башны июнең дәрәҗәсе өстен бу, әлбәттә, өстен, субханаллаһ. Бу күп кешедә мондый көч юк. Моның өчен үзеңдә, үзеңнең өстендә эшләргә кирәктер инде, әлбәттә. Аннан соң мин әйтеп киткәнем, хөрмәтле фикердәшләр, менә шундый мисалым бар, бер туганнар аралашмыйча яши бүгенге көнгә кадәр. Сорау да шул турыда. Рифат, туган белән туган аралашмый яши, моны ничек аңларга һәм моны хәл итү юллары бармы? Менә бая әйтеп үттек бит инде, менә Рамил әйтеп үтте, Рифат үзенең братлары белән, бер туганнар белән эшли дип. Әй, мин ике абый белән эшлим, бергә эшлибез, бергә йөрибез, бергә юлда, бергә ялда, бергә өйдә, нинди генә ситуация килеп туса да бергә хәл итәбез, бергә уйлыйбыз, шатлыгы да, рәхәте дә, михнәте дә дигән шикелле. Һәм бергә эшли башлагач, миңа бик күп коллегалардан шундый сүзләр ишетергә туры килде. О, туганнарың белән эшли башлагансың икән, 2 ай эшлисең дә, акча бүлешә алмыйча сугышып талашып бетәсез, тегеләй итәсез, болай итәсез. Менә андый сүзләр миңа хәзергә хәтле җавап тора. Әле бу әле барып җитмәдегез әле, әле менә пигы була әле. Ул читтә торган кешеләр нәрсәдер көткән шикелле, мин без карап торабыз аларга, теге кайчан болар егылып төшә дә, кайчан болар бетә болар туганлык дигән шикелле, кул чабырга көтеп торган шикелле. Ну, бөтенләй бер Аллаһ Тәгаләдән язылган, теге алар теләп кенә дә алай булмас ул, арага менә шушы шайтан кермәсен, бутаучылар кермәсен, шуларга керттермәсәк, бергә-бергә матур итеп яшәсәк, ул бездә генә түгел, башка кешедә дә шулай. Шушы провокациягә бирешмичә, шушы әйбергә буйсынмыйча, үзеңнең күңелеңдә, ниятеңдә нинди изге теләк, ният, максатлар бар, шул туганнарың белән шулай бергә булып, бер-береңне аңлашып яшәсәң, бернинди җилдә, бернинди давылда, бернинди шайтан да, бернинди кеше сүзе дә кермәскә тиешдер дип уйлыйм мин. Рифат менә ике туган бер-берсен үпкәләтте ди. Бу очракта кайсысыннан беренче адым булырга мөмкин? Үпкәләткәне дә килә аламы, әллә инде менә ниндидер авыр сүз әйткәне беренче адым? Ике туган арасында төрле хәлләр буладыр инде, теге савыт-саба гел теге идеально гына бармый инде ул. Сынауларсыз булмый бит инде. Менә шуның белән сыналабыз да бит инде без. Икесенә дә кирәктер дип уйлыйм. Икесе дә килеп, менә хәзрәт дөрес әйтеп үтте, гафу үтенгән саен синең дәрәҗәң бу дөньяда гына түгел, теге дөньяда да син Аллаһ Тәгалә каршында беренчедә дәрәҗәң арта. Ул анардан оялырга түгел, анардан куркырга түгел. Ул көчсез гафу үтенә белмәгән, шул көчсез кеше, көчле кеше генә гафу үтенә беләдер дип уйлыйм мин. Аннан соң менә мин еш ишетәм, шул туганнар белән дә аралашкан булды. Ул бит мине үпкәләтте, килсен ул гафу үтенергә. Нәрсә мин килим ди, менә бу очракта нишләргә икән? Хөрмәтле фикердәшләр. Ничектер име, үзеңдә шул горурлыкны сындыра белергә кирәк име? Үпкәләтелгән булсаң да кил син. Үпкәләткәнгә гафу сорап, шулаймы, хәзрәт, ничек булырга? Әйе, бу инде менә моныңга көч кирәк әлбәттә. Монда бәлки тәрбиядән дә торадыр инде ул. Әти-әниләребез тәрбия биргәннәр кечкенә вакыттан ук инде ул синең ул синең абыең, синең абыең дип, ул синең энекәшең, аның янында бул, якла, сакла, теге бер-берсен гел якынайтырга тырышканнар инде. Хәзерге вакытта кайвакытта әти-әниләр дә балаларын тәрбияләгәндә башкачарак тәрбияләүче гаиләләр бар дип әйтик инде. Һәр вакыт син выше, син биегрәк, син өстенрәк, син шундый, син тырыш булдың, син укымадың да, нитмәдең дә. Икесенә ике төрле внимание бирәләр. Бүлү, әйме? Бүлү бар, бу әзрәк теге, бәлки үсә-үсә-үсә бер-берсенә катылык китерә, туганнар арасында да. Бер-берсенә башкачарак карый башлыйлар. Менә син булдыра алдың, мин булдыра алмадым дип инде. Шундый тәрбиядән дә тора дип әйтик узык инде. Мин монда шуны искә төшерәсем килә, менә хәзер инде сез туганлык мәсьәләсен монда Рифаттан сорап уздыгыз да, ничек итеп араны ныгытырга, ничек моны төзекләндерергә дигәчтен, Пәйгамбәребез галәйһиссәламнең хәдисләрен бер хәдис искә төште. Безнең туганнарыбызга ярдәм итү мәсьәләсе диндә бик бик мөһим санала бит. Мәсәлән, хәтта кеше теге үзенең Аллаһ биргән малыннан садака биргәндә, мохтаҗларга бирә, фәкыйрьләргә, авыруларга бирә. Биргән малын таратканда, өлеш чыгарганда дип әйтик, Пәйгамбәребезнең хәдисе бар, ни, беренче чиратта син үзеңнең гаиләңдә карарга тиеш хәлне, инде ярдәм иткәндә, садака биргәндә, ниндидер анда ризык белән, акча белән, дип әйтик, гаиләдә камиллек бар икән, кан туганнарың арасында мохтаҗ, бәлки абыеңның ниндидер бурычлары, ниләре, бәлки тормышы ничектер авыр барадыр анда энекәшеңнең, аларга бирергә куша иң беренче үзеңнең ярдәмне, шуннан соң инде күршеңә, аннары гына бара-бара инде чит кешегә, авыру, фәкыйрь, мескенгә анда дин юлы иң соңгы санала, ислам дине юлына. Шуннан, ягъни ислам дине иң беренче туганыңа ярдәм итсен дип куша. Ягъни менә бу мәсьәләләрдә инде бу хәдистән аңларга кирәк шуны, бәлки араны ныгытыр өчен, туганым, бәлки синең берәр нинди авыр мәсьәлә бардыр, сине борчый торган, мин бу мәсьәләдә сиңа ярдәм итә аламмы дип, ярдәм итеп, араны ныгытып буладыр дип әйтеп узасым килә инде. Рәхмәт, хәзрәт. Аннан соң шундый бер мизгелгә дә тукталыйк. Туганлык ничәнче буынга кадәр дәвам итә? Минем Рифат ишеткәнем бар, 3 буын туганнар матур иттереп кунакка йөрешеп, аралашып яшиләр. Ә ниндидер 2 буын туганнар бер-берсен белмиләр дә. Бу очракта туганлык ничәнче буынга кадәр саклана икән? Һәм шушы буыннарны саклау өчен нәрсә эшләргә кирәк? Синең киңәш. Ул төрле гаиләдә төрлечәрәктер инде. Хәзер бит инде ничектер дөнья, замана, ритм бик тиз бару сәбәпле, барыбыз да дөнья куабыз, чабабыз, бер-беребезне күрмибез, бәреп егабыз. Хәтта менә шундый заманага килеп җиттек. Дөрес әйтәсең, бер туган белән дә аралашмаучылар бар. Менә элегрәк бер 30 ел артка кайтсак, инде дүрт туганнар белән дә, биш туганнар белән дә бергә-бергә кич утырулар бар иде, аралашулар бар иде, кунакка йөрешүләр. Менә ул әйберләр хәзер сирәгәеп кала, бетеп бара. Менә шул бер туганнар белән күпчелек кенә аралашу калып бара бугай инде. Менә күреп торабыз бит инде, яшерен батырын түгел. Моның өчен менә шушы әйберләрне беренче чиратка куярга кирәктер дип уйлыйм. Теге, әлбәттә, акчасыз да, тормыш эшләмичә дә бармый инде ул. Ну, шул ук сәбәптә туганнарыңны да, туганнар гына түгел, шул ук якын иткән дусларыңны да, әти-әниләр дә керә, барысы да керә. Шулар белән бергә матур иттереп, бу өч көнлек дөнья бит инде, ул үтә дә китә. Беренче атып та булмый, шуңа күрә бөтен әйбер үзеңнән торадыр дип уйлыйм. Аннан соң тагын Рифат, син әйтеп киттең, менә элек шулай да авылда дип, чынлап та әби-бабайларыбызның киңәше исемә төште. Мәктәптә укыганда ниндидер коридорларда очрашасың укучылар белән. Менә шул шулның улы, оныгы, ул безнең чыбык очы туганы, аның белән исәнләшеп кит, яме улым. Менә шундый әйберләр. Менә ничек имеш шул кадәр дәрәҗәдә менә нечкәлекләргә тоташкан булган туганлык. Хәзер югалып бара. Шулай, шулай. Ул менә хәзер шул телефон, интернет заманасы булганга да шуларга кереп чумганбыздыр инде. Хәзер тере аралашу бит бик сирәк. Хәзер кеше бит күрешкәч тә бер-беребез белән исәнләшәбез, сөйләшәбез дә, урамда күрсәң дә сәлам, сәлам, ни хәлләр, әйбәт, нормально. Ул да инде для галочки сорый, син дә для галочки җавап бирәсең дә. Ярар, хәбәрләшербез әле, китәсең дә барасың. Чөнки уже турыдан-туры сөйләшер сүз калмады. Телефонда нәрсә хәбәрләшәсең? Смайлик җибәреп утырсаң гына инде. WhatsApp-тан язырмын әле, ди берсе. WhatsApp-тан язырмын мин сиңа. Әй, менә шул. Әй, менә ничектер бер-беребездән тизрәк качу, бер-беребездән ничектер китү, читләү, читләшү соңгы елларда бигрәк нык чәчәк ата инде бу әйбер. Пандемия дә сәбәпче булды, диләр. Суытты бик каты туганлык араларын, ди хәзрәт. Бу очракта сез теге еш күрәсез, име, мәетләр җирләүләргә дә барасыз, гаиләләрне күп күрәсез. Суыттымы пандемия? Менә сез ул чорда бик актив эшләдегез бит инде. Суытты дип әйтер идек инде, әйе, мәсәлән, монда пандемия гына түгел инде, гомуми, Рифат әйтеп узды, кешенең хәзер шундый теге ритм, тормышының ритмы үзгәрде. Гел инде чабуда, нәрсәдер алдына максатлар куя, шуңа һаман ашкына, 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 вакыт тапмый, хәтта инде шалтыратып кына түгел, гомуми болай теге күрешеп алырга да вакыты җитеп бетми. Ул барыбызда да бардыр инде бу мәсьәлә дип әйтик. Үзебездә дә, барыбызда да мондый бер проблема бар. Моны үзгәртергә, әлбәттә, моның үзгәреш өстендә эшләргә, бәлки кайвакытта теге шундыйрак үзгәреш кертеп җибәрәбез бит инде, теге WhatsApp дигәч, WhatsAppта группа ачып куялар бит инде, туганнар дип тә. Анда кертеп куялар бөтен туганнарын да, шунда инде ни теге бер-берсенә хәерле итә, ни җибәреп алалар да, икенчесе бер-берсеннән алып, икенчесенә җибәреп куя. Шундый теге онлайн бер аралашу гына инде. Утырып, сөйләшеп, әле теге киңәшләшеп, чәй эчеп алып, нәрсәдер берәр нинди мондыйлар әзәйде дип әйтик, мондый күрешүләр инде. Бәлки берәр туганның анда никахында, ниендә шулай бер күрешеп ала, бер туганы белән генә инде. Буын-буын белеп бетерми дә инде. Каршы утыра, абыйсының, анда сеңлесенең бер-берсенә племянниклар утыралар дип әйтик, инде бер, ике, өч туганнар да. Шулаймыни, син минем туганмыни, я теге белмиләр дә, хәтта дип. Монда пандемия гына түгелдер инде ул, әлбәттә, безнең менә шушы дөньяга карашыбыз, алдыбызда бәлки туганлык җепләрен онытып, бәлки дөнья турында гына уйлавыбыздыр инде безнең араларыбызны суыта. Олылайгачтан әзрәк бәлки кеше кайвакыт олылайгач үзгәреп китә, шундыйны да күреп була теге. Олылайгачтан әзрәк инде карт әбиләр, бабайлар тынычлана да, эй, нәрсә өчен чаптым бу хәтлек инде, нәрсә булдырдым, туганым белән дә аралаша алмадым, күрә алмадым, и ул үлеп тә киткән икән инде, күрмичә дә калдым дип, теге шулай әзрәк үкенү бар кешедә. Олыларда шуны ишетеп була кайвакытта. Аннан соң тагын шуны да сорыйсым килә, хәзрәт Рифат, хәзрәт сездә дини җитәкчеләребезнең берсе, Рифат, син дә һәрвакыт гастрольләрдә кайтып керә алмыйсың, эшчәнлегегез әз генә туганлык мөнәсәбәтләренә зыян китермиме? Һәм зыян китерсә ничек төзәтәсез? Кемнәрдер үпкәләмиме, әйтик, Рифат, әти-әниләр, хәзрәт, хатыннар. Менә ничек аны көйләргә, баланска салырга? Ну, минекен беләсең инде, әйтеп үттем, мин туганнар белән бергә гастрольдә, бер туганнар белән, ике туганнар белән WhatsAppта. Хәләл җефетеңдә бии иде бугай, Хәләл җефеттә биедер, юк, ул ансы өйдә инде, Аллага шөкер, бала белән, көйләргә шул нишләтәсең, шул телефонга калабыз инде, бер нишләтә алмыйбыз. Хәзер эшли замана чире, бер нишләтеп булмый. Юкмы теге үпкәләүләр? Әй, улым, менә әз генә игътибар җитми һаман өйдә эшеңдә син дип әти-әниләрдән. Юктыр инде, алай алай булган, юк. Әйе, хәзер беләләр бит инде. Авылга кайтабыз да, теге бәйрәмнәрдә дә бу темага инде хәзер ачыклап та, теге бер ике көн генә бит инде һәрвакытта кайтып китәсең дә, кайткач берничә туганга гына кереп чыгам да, үземнән инде шундый бер хатам әйтәм, моны төзәтергә кирәк инде. Бер ике өч туганны күрәсең дә, якынында. Китеп барасың, кайберләре инде теге ник, ник безгә кермисең кайткачтын, әллә инде. Мен әйтәм, вакыт табып булмады. Аннары инде вакытын табып була бит инде, субханалла, бу безнең бер хатабыз инде. Бер-ике сәгатьтән әллә нәрсә үзгәрми инде, бу дөнья да үзгәреп китми. Бу хаталарны төзәтергә тырышырга инде, әлбәттә. Мин инде монда Казанга теге үземнең туганнарым килергә булса, кайвакыт ишетәм дә берәр туган килеп киткән дип тә ачуланам шалтыратып үзләрен. Шалтыратып күрешеп алу да бит инде әллә нәрсә түгел инде, бер чашка чәй эчеп алу, килегез ә, аралашыйк дип. Араны ныгытыр өчен ниндидер эшләр алып барабыз, мәгәр бәлки җиткереп бетереп булмыйдыр инде. Инде тапшыруыбызның фикерләшү өлешенең финал соравына да күчик. Шулай да, дип башлыйк, туганлыкны хәзерге заманда ничек саклап калырга? Әйдәгез, аерым бер формуласын билгелик әле. Хәзер сездән башлыйкмы мөмкин булса? Ничек туганлыкны ничек саклап калырга? Шулай да, формуласын оештырыйк тапшыру ахырында мөмкин булса. Мин инде бу җавапны бирер идем шәригать карамагыннан дип әйтик инде, дин карамагыннан. Һәм менә шушы аятны онытмыйча һәрвакыт мин аны һәр җомгада хөтбәдә укыйм, кая гына барсам да, ниндидер ашларда да, мәетләрдә дә һәрвакыт шул аятны укып алам. Аллаһы Тәгаләнең бер әмере бар безгә. Аллаһ Раббымыз Коръәндә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману тақуллаһа хакка тукатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун" ди. Ягъни аману тақуллаһ, сез кешеләр бу дөньяда Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен, кушканнарын үтәмичә яшәүдән куркыгыз ди. Ягъни куркыгыз, куркып яшәгез, чөнки Аллаһ Тәгалә сезне дөньяга яратты, камил рәвештә, сау-сәламәт, инде кушты сезгә тормышта бәхетле яшәр өчен әмерләр куйды. Бу дөньяда да ахирәттә шуларны үтәмичә яшәүдән куркып яшәгез. Вагътасиму бихаблиллаһи җәмига ва ла тафарраку, һәм дин юлына, шәригать юлына, сезне бәхет итә торган юлга нык итеп тотыныгыз. Диндә фәкать сезгә яхшылык кына. Шушы юлдан ва ла тафарраку, бу юлдан тайпылдырмагыз һәм бер-берегездән аерылмагыз беркайчан да. Гаиләдә, дип әйтик инде, туганнар, дуслар, бер-берегездән аерылмагыз дигән Аллаһның әмерен тыңлап яшәсәк, иншалла, Аллаһы Тәгалә белеп безне бу дөньяга яратты һәм бу әмерне куйды, ул безне бәхет итә торган әмер. Шушы әмерне тыңлап, беркайчан да бер-берегездән аелышмагыз, тарткалашмагыз дигән әмерне тыңласа, Алла бирсә, кеше аралар өзелмәс дип, шушы аяткә итагать кылып яшәргә чакырам, әлбәттә. Амин, хәзрәт, чынлап та догаларыбыз бүгенге көндә аралашмый, сөйләшми торган туганнарына, колакларына барып ишетелеп, Амин. Әйе, туганлык җепләре ныгысын иде. Рифат, туганлык җепләрен ничек сакларга синнән формула фикерләш ахырында. Монда инде оста барда телең ти дигән әйбер бар, әйтем бар, шуңа күрә хәзрәтнең бөтен бу инде монарга берничек тә каршы килеп булмый, чөнки бу Аллаһ Тәгаләнең сүзләре, шул сүзләргә кушылабыз, чыннан да шулай булсын, шулай яшәргә насыйп итсен, Аллаһ Тәгалә кушканча яшәргә насыйп итсен һәрберебезгә дә, булдыра алганча. Төгәлрәк, теге, ничек дип әйтим икән инде, ничек туганнар белән яшәргә кирәк икән, минем концертка килегез, сөйләрмен мин сезгә. Менә сиңа киңәш. Рәхмәт, Зима. Яхшы киңәш булды, хәзрәт. Яхшы, рәхмәт, Рифат, рәхмәт, хәзрәт. Без инде фикерләшү өлешен акрын гына тәмамлап, тапшыруыбызның ахыргы өлешенә, тагын да кызык булган өлешкә, нәтиҗә өлешенә күчәбез. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, менә нәтиҗә өлеше ул безнең шундый. Фикердәшләр күңелләрендә калган бер сорауны фикердәшләренә яудырырга тиеш булалар. Сорау фикердәшенең эшчәнлеге белән бәйле булырга тиеш. Рифат, сиңа инде дин турында сорау кирәк, күңелеңне борчып йөргән бүгенге көндә, хәзрәт сезгә инде сәхнә эшчәнлеге турында бер сорау. Бәлки, киңәш-мөрәҗәгатьтер. Бераз уйларга вакыт кирәкме? Субханалла, субханалла. Рәхмәт, хәзрәт. Сорауларыбыз. Без инде Рифатка сораулар булган очракта мин аңа шалтыратам, ниндидер киңәш булса шалтыратып алам, нәрсәдер үзем дә киңәш сорап алам, дип әйтик. Шунардан аралашып торгачтын сорауларны ачыклап торабыз, без күрешәбез дә, аралашабыз, йөрешәбез, әлхәмдүлилләһ. Мәгәр минем шундый менә аның инде кайбер җырларына игътибар бирәм дә, дингә карата булган җырларында шундый темаларны, дип әйтик, шундый актуаль темаларны кайвакыт ача ул, менә туганлык мәсьәләсендә булсын, әйбит, ягъни инде Аллаһы Тәгаләгә рәхмәт сүзләрендә, дип әйтик инде. Шушы сүзләрне ачыклаганда бер һәрвакыт күңелемә шушы керә иде, мәйтәм, җырчыбыз Рифаттан бер тавыш бит инде җырчыларда, алар үзләренең шушы дыханиеларын да контролировать итә беләләр һәм инде азан әйтүне бер яздырып, ничек азан, ул азан әйткәндә ничек бу барып чыга икән, шуны бер ишетергә, әлбәттә, теләгем бар. Яхшы теләк, яхшы теләк. Рифат, нәрсә диярсең? Бик әйбәт сорау, хәзрәт. Әйе, бу Буның турында мин уйланган бар, теге өйдә генә үзем өчен генә инде теге, ну, өй өчен үзем өчен әйтеп караган бар. Ул бит шулай ук менә җырны ничек дөрес җырлаган шикелле, азанның да үзенең кануннары бар бит инде, хәзрәт, кайда сузасың, кайда сузмыйсың. Шуңа күрә Алла бирсә, хәзрәтнең дәресләрен алганнан соң әле иншалла азанда ишетергә мөмкинбез. Чынлап та мондый сораулар тапшыруыбызда еш яңгырый. Менә Рифатның вокал дәресе укытучысы Илсур Сафин булган иде. Аңа да безнең хәзрәтебез шундый сорау биргән иде, ничек иттереп, бәлки мәдрәсә шәкертләренә менә дәрес биреп булыр, дөрес тавыш куярга бик мөһим, хәзрәт, шулай бит, дөрес тавыш кую, әлбәттә, безнең шәкертләребезгә дә. Азан бит ул кешене, халыкны теге чакыра торган, Дингә чакыра, дингә чакыра торган, нидә кайбер авылларда, кайбер шәһәрләрдә бит тик азанны кеше динне белмәгәнрәк кеше теге ишетә дә, Алла бигрәк ямьсез кычкыралар, нәрсә кычкыралар теге, ә кайчан матур итеп азанны әйтәләр инде, макам белән, ни, шундый матур макам азан әйтүче, мәчеткән шундый матур тавыш дип кешенең күңеле йомшара. Шунардан бу мөһим мәсьәлә. Мин һәрвакыт кайбер җырчыларның җырларын тыңлаганда, моңнарын тыңлыйсың да, теге моңлы итеп җырлыйлар. Мин әйтәм, бу җырчы азан бәлки Коръән укыганда ничек моның чыга икән тавышы дип теге кызыксыну бар үземдә дә. Рәхмәт, хәзрәт. Рифат, чират синдә. Сине борчый биргән бер дини сорау Рамил хәзрәтебезгә. Менә нәкъ хәзрәт әйтмешли, без бит Рамил белән дуслар инде, авылдашлар, дуслар, туганнар дисәк тә ялгыш булмас, туганнар кебек якын. Әйе, шул турыда. Шуңа күрә без һәрвакытта хәбәрдә, без нинди генә сорау булса да, җаваплар, сораулар алышып торабыз, сөйләшеп торабыз, хәбәрләшеп торабыз. Мин хәтта нәрсә сорарга да белмим. Бәлки хаҗга бару теләгең бардыр? Хаҗга бару теләге ул инде үзен мөселман дип санаган кешенең һәрберенең теге читтә торган бер теге шул хыялга шунда бару нияте бар. Менә ул чыннан да хаҗ ул кызыксындыра инде ул, әлбәттә, сүз дә юк. Но анда бит әле теге туктале, акча бар, барып кына кайтыйм дигән әйбер түгел. Менә аның ниндидер бер асыллары, рухи әзерлеге, рухи әзерлекләре кирәктер. Менә аның турында да хәзрәт төгәлрәк әйтеп үтсәң, без аңлап шул ноктага барырга Алла бирсә. Алла бирсә, Алла бирсә. Хәзрәт хаҗ кылу турында Рифатка киңәш. Дине, менә сез инде бик дөрес әйтеп уздыгыз, әйе, мал ягыннан гына акча бар да барам дип кенә түгел, ә рухи әзерлек бик мөһим. Ягъни хаҗ ул кешене үзгәртә торган гыйбадәт, хаҗ ул чистарта торган гыйбадәт дип әйтик. Хаҗны кылып кайткач инде кеше пәйгамбәребезнең хәдисләрендә ачыклана бит. Яңа туган сабый кебек инде бөтенләй яңа тормыш алып бара, яңача үзгәрешләр кертә тормышына. Шушыңа кеше рухи яктан әзер, барам, Аллаһның изге җирләрен зиярат кылам, инде һәрвакыт гыйбадәттә генә булам, дөньямны онытам дип инде шушылай теге әзерлек белән барырга тиеш. Һәм икенчедән инде сәламәтлек ягыннан да инде сәламәтлек кирәк. Хаҗ ул ял итеп кайта торган урын түгел, теге кызынып йөри торган дип әйтик. Бик җиңел гыйбадәт түгел. Шул сәбәпле ул ислам динендә бит иң соңгы гыйбадәт һәм пәйгамбәребез лимән шәә ди, кем булдыра ала гына ди. Булдыра ала дигәндә матди як кына каралмый монда. Шунардан инде Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, әлбәттә, хаҗ гыйбадәтен кылырга. Раббым Алла тормышларда яхшы якка үзгәрергә барыбызга да, гел изгелек кылып яшәргә һәм инде бергәләшеп хаҗ кылырга Алла бирсә, бергә. Мин инде чакырыр идем беренче чиратта аны умра хаҗын кылырга, кечкенә хаҗны беренче кылып кайтырга, чөнки ул бер дәрес кебек, бер күрү, бер бу гыйбрәтне күреп, әзрәк үзгәреп алу һәм ике зур хаҗга барганда әзер булып бару дип әйтик. Умра ул җиңелрәк һәм инде бәлки беренче адым умра хаҗы кешегә җайлырактыр дип әйтик. Шуңардан Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, иншалла, бу гыйбадәтне дә башкарырга. Башка гамәлләрне әлхәмдүлилләһ инде үтәп киләбез барыбыз да. Һәм изге җирләрдә күрешергә Аллаһ насыйп итсен, әлбәттә. Амин, амин. Рәхмәт, хәзрәт. Казан халык аэропортында каршы алырга туры килде беренче хаҗиларны. Йөзләреннән нур, бик арганнар әлбәттә, ләкин йөзләреннән нур белкерә. Шушы нурлар сезгә дә насыйп булсын. Һәр барчабызга да. Рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләр, рәхмәт Рифат, вакыт табып килгән өчен, рәхмәт хәзрәт, вакыт табып килгән өчен. Без инде акрын гына тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Хәерле, нәтиҗәле тапшырулар булсын. Амин, амин. Чакыруыгызга бик рәхмәт. Рәхмәт. Без инде хөрмәтле телевизор караучылар тапшыруыбызны тәмамлыйбыз, ләкин тәмамлар алдыннан бүгенге тапшыруда кемнәр катнашканын кабаттан исегезгә төшереп узам. Дини фикерне тәкъдим итте мәркәзебезнең Галиев мәчете имам хатибы, Татарстан Республикасы мөфтиенең мәетләр җирләү мәсьәләләре буенча ярдәмчесе, хөрмәтле имам хәзрәтебез Рамил хәзрәт Мингәрәев. Кабаттан рәхмәт, хәзрәт. Дөньяви фикерне тәкъдим итте популяр җырчы, Татарстанның ат казанган артисты Рифат Зарипов. Кабаттан рәхмәт, Рифат. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.